Исәнмесез, зур Чиркли авылында гомер кичерүче мөхтәрәм милләттәшләр. Бүген сезнең авылда яшәп килүче матур бала Сулейманова Мәдинә Лөкман кызына 11 яшь тула. Аны матур тантанасы белән әтисе Лөкман, әнисе Алисә, кечкенә сеңеле Мәрьям ихластан котлыйлар. Ана мәхәббәтен тиңләп булмый. Җир йөзендә бөтен байлыкка, эшкерсез һәм иң чын сөю белән тик аналар гына ярата. Ана мәхәббәте көчле сөю. Ана мәхәббәте саф, чиста, йөрәгендә алып бирер булып тик аналар гына ярата. Әлеге шигъри юллар белән мин үз мәхәббәтемне балама тасвирлар идем. Мәдинәбез безнең гаиләдә беренче бала булып туды. Ул дөньяга килгәндә без үзебез дә әле балалар гына булганбыз күрәсең. Ничектер ул мизгелләрнең аеруча мөһим икәнен дә сизмәдек. Гаиләдә Мәдинәбезне күршәк сыман бар да күтәреп йөртеп, сөеп, иркәләп, назлап үстерделәр. Бүген инде менә беренче аваз салган мизгелләрдән соң 11 ел узган шулара. Балабыз безнең бик акыллы, бик йомшак күңелле. Дуслары белән дә уртак телне бик тиз таба ала. Барысына да карата мәрхәмәтле ул. Улыны улы, кешене кеше итеп күрә белә. Кадерле балакайыбыз, без сине ихластан матур туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа киләчәктә дә шундый ук тәртипле, матур, әти-әниеңә, сеңелеңә карата рәхимле булып калуыңны телибез. Раббым үзе сиңа бәхет кызганмасын. Мәдинәбез үсеп килә. Бүген тула инде 11. Аны дәү булып үстереп җиткерергә җитсен көч бер. Әти-әнисенә шатлык, якыннарга сөенеш. Балакаем, көтмәсен ул язмышында көенеш. Күңелләрне һаман бизәп, бик матурлы көләсең. Сине безне яратканны әйтмәсәк тә беләсең. Иң кадерле, иң тәүфыйклы, иң ягымлы балабыз. Иманлы булып үсәргә сиңа теләп калабыз. Мәдинюшка, без дә ихластан әти-әниең, сеңелеңнең теләкләренә кушылабыз һәм сиңа әкияти балачак теләп калабыз. Әлеге җырны яратып тыңларсың дип өметләнәбез. Дигән бу җырым тыныла әле, биреп күңелеңне, мактап кына җырлыйм үзеңне. Зифа буең чибәрлекне жәлләмәгән синнән Ходаем. Бар булмышыңла өстәп кенә тазалык, бәхетләр сөреймен. Зифа чибәрлекне жәлләмәгән синнән Ходаем. Бар булмышыңа өстәп кенә тазалык, бәхетләр сөреймен. Кызыкаем, балакаем, имен булсын йөргән юлкаем. Мәрхәмәтле, изге хәбәреңне ишетеп кенә куанайым. Зифа буең чибәрлекне жәлләмәгән синнән Ходаем. Бар булмышыңа өстәп кенә тазалык, бәхетләр сөреймен. Зифа буең чибәрлекне жәлләмәгән синнән Ходаем. Бар булмышыңа өстәп кенә тазалык, бәхетләр сөреймен.
әнем деп кенә торасың. Ихтирамың, ихтибарың өчен син бәхетле бала булырсың. Зифа буен шибәрлекне жәлләмәгән синнән Ходаем. Бар булышыңа өстәп кенә тазалык бәхетләр сөреймен. Зифа буен шибәрлекне жәлләмәгән синнән Ходаем. Бар булышыңа өстәп кенә тазалык бәхетләр сөреймен. Зифа буен шибәрлекне жәлләмәгән синнән Ходаем. Бар булышыңа өстәп кенә тазалык бәхетләр сөреймен. Бар булышыңа өстәп кенә тазалык бәхетләр сөреймен. Тазалык бәхетләр сөреймен. Тазалык бәхетләр сөреймен. Мәдинә Лекмановна Сулейманованы матур тулган көне белән ихластан әбисе Рәйсә, бабасы Рәшид һәм Хадиша әбисе котлыйлар. Үз балаларыңны үстергәндә һаман дөнья куып, вакыт җитмичә, наз да, мәхәббәт бирергә дә вакыт арттыра алмыйсың. Әле дә һаман дөнья куабыз, тик балабызның балаларын бик нык яратып, бар дөньяны якка ташлап сөеп, назлап туя алмыйбыз. Бераз олыгаюыбыз гына күңелне ымсыта. Ләкин шөкер, балабызны кычкан саен йөрәк тә, күңел дә ләззәтләнә инде. Мәдинә безгә тоймадыкта 11 яшь тулды. Зур кыз булып җитеште. Хәзер барысын да аңлый. Бик җитди олыларча сөйләшә. Үз-үзен яраттырырлык, матур итеп кылана. Җырлый да, бии дә. Без аны үлеп яратабыз һәм әти-әнисенә шундый матур бүләгебез өчен нык рәхмәт әйтәсебез килә. Мәдинәбез дә, Мәрьямыбыз да күкләрдән бирелгән бүләк безгә. Алтын алмам, күз карасы, иң сөекле кызыбыз. Синең туган көннәреңә әкренләп җыелабыз. Күбәләктәй матурышып, йөрисең шат, йылмаеп, гомерең дә шулай узсын, бер дә торма моңаеп. Торт өстендә шәмдәлләрне өреп куй да сүндереп, телә олы бәхет кенә, яшәмәле көйдереп. Без, әби бабаң өчен син шатлыкның иң олысы, көтсен алгы гомереңдә бәхетләрнең зурысы. Тәүфыйклы бул, иманлы бул син озын гомерле. Яратабыз сине шашып, шулсың бәхет түгелме? Гаиләң тулы, барсы да бар, шөкер генә кылырлык. Бу дөньяда гөрләп яшә, тирән эзләр калырлык. Мәдинә, әйткән сүзләр барысы да тормышка ашсын. Туган көнең белән бәхетле бул балакай. Ey bu gönül sular kebek ağa iken, mangaylarga tiren izler sala iken. Qarasana biz bitebi baba iken, küngелгенде hamanda yaş bala iken. Qarasana biz bitebi baba iken, küngелгенде hamanda yaş bala iken. Barısın bitminim sular havam iken, tiksin gene yüreğime dava iken. Sin bulğanğa biz bәхетледер sen iken, igelikler gümür sinden yava iken.
бәхетле білсәң екен, игіліктер ғұмыр сенен ява екен. Ең изге тілеклерім балам сиңа, берер едім бар дүнияның гүлін сиңа. Сәләмәт бол, бәхетле